Әссәләму алейкум. Бүген бездә кунакта Арча районында 10 ел буе гөрләп барган Пушалым чаналары җыр фестиваленең җиңүчеләре. Һәм бу конкурсны оештыручы Татарстанның атказанган артисты Пушалым авылы егете, безнең яраткан җырчыбыз Рөстәм Закиров. Шулай ук бүген бездә кунакта Пушалым чаналары фестиваленең гимнына әйләнгән 3 Пушалым 3 игезәк җырның авторы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Сания Әхмәтҗанова. Пушалым авылының исемен мин балачактан ишетеп үстем. Әлдә булса күз алдымда шундый матур бер күренеш. Кичтән бөтен авылга хәбәр тарала. Иртәгә Пушалымнар киләләр икән. Иртә белән көтүләр кугач бераз эшләр беткәч, урамга халык җыела. Авыл башыннан уфалла арбаларын тартып, арбага көн күреш кирәк яракларын салган Пушалым җиңгиләре, Пушалым киленнәре килеп керә. Бала-чагалар матур бизәкле чаналар тирәсендә кайнаша. Яшь әниләр бала арбасын тәгәрәтеп карый. Яшь килен җилкенчәк иңнәренә матур алмалы көянтәләрне элә. Ләкин бираздан бу көн күреш кирәк яраклары гына түгел, аларны төяп килгән уфалла арбалары да сатылып бетеп, Пушалым җиңгиләре түбән ишка барып тә җитә алмый калалар. Ә менә бүген инде шушы Пушалым арбаларында тәгәрәп үскән кызларның оныклары Пушалым чаналары фестивалендә катнаша һәм хәтта җиңү дә яулый. Республикабыз районнарындагы җыр конкурсларын гадәттә район хакимиятегә исә мәдәният бүлекләре оештыра. Пушалым чаналары фестиваленең оештыручысы Татарстанның атказанган артисты җырчы Рөстәм Закиров. Рөстәм абый, мондый уй сезгә каян килде? Чынында бу уй миңа юктан гына килмәде. Мин инде үзем татар җыр сәнгатендә 10-11 ел эшләгәннән соң берничә районның берничә авыл турында җыр башкарырга туры килде. Шушы җырларны җырлаганнан соң авылдашларым үзебезнең авыл турында җыр тудырып булмасмы икән дигән фикер әйттеләр. Һәм аның эшенә без 2003 елда шагыйрә Сания Әхмәтҗанова белән бергәләп шигырьне яздык. Ул шигырь 1-2 ай дәвамында зәкле рәвештә авылның тарихын, аның матур тарих урыннарын өйрәнеп, шулай язылды. Инде көй авторы безнең татар эстрадасында үзенең популяр җырлары белән дан казанган композитор, профессионал композитор Илфат Дәүләтшин көй шигырьләргә һәм җыр туды. Һөнәрчелек белән даны таралган авыл буларак җырның исемен дә һәм инде Пушалым чаналары җыр конкурсы дигән шушындый матур исем бирергә уйладык. Фестивальне 2004 елда менә шу җырны презентация ясаган вакытны 3 Пушалым арасындагы үзешчән сәнгатьтә катнашучылар белән уздырдык. Ул вакытта инде 43тән артык кеше катнашкан иде. Ул 3 тапкыр шушы 3 Пушалым авыллары арасындагы җырчылар тарафыннан оештырылды. Быелгы 2014 елгы Пушалым чаналары конкурсында 47 конкурсант катнашты һәм алар инде минем үземнең туганнарым кебек булып беттеләр. Рәхмәт аларга. Сания ханым, тамашачыларыбызга сөйләп китегез әле. Сез бит инде бу фестиваль тирәсендәге кайнап йөргән кеше, менә сездә нинди тәэсирләр, нинди фикерләр бар шушы фестиваль турында? Халкыбызның энҗеләрен барласаң, арасында мәрҗән дә бар, якут та дигәндәй. Менә Рөстәмнең безнең районыбызның яшь талантларын барлавы, аларның иҗатына киң мөмкинлек бирүе, ул гомумән район кысаларында гына калырга тиеш түгел минемчә. Менә безнең башта җырыбыз шушы 3 Пушалымга багышланган булса да, нигездән уйлап карасак, аның бит асылында безнең хезмәт сөйгән, алтын куллы, тырыш халкыбызның традицияләре яктыртылы. Ничек итеп безнең чулпы чыңнары, курай моңнары яшәгән җырларыбыз мәңгелек булган кебек, безнең милләтебез дә ерак буыннарга кадәр шушы традицияларны яшәтеп гомерлек булсын иде. Ул милләтебез безнең яшәгән, яши һәм яшәячәк дигән шигырь белән менә шушы фестивальләр гел дәвам итсә иде. Конкурсны оештырганда менә нинди максатлар куелган иде? Максатларга ирешеп булдымы?
Менә шушы җыр аша, һәм шушы пошалым чаналары аша үзебезнең җырны гына түгел, шушы һөнәрчелекне дә күтәрү. Мин ул теләккә ирештем. Менә чана ясамаган яшьләр шушы югары шалмавында чана ясый башладылар һәм инде күп кенә кешеләрне шушы матур чаналар белән шатландыралар. Мин үземне кирәкле эш башкарганмын дип саныйм. Şımırdılar bilen uzuşup yazlar soyunup şeşekte oğlum olmağaşıları. Şeşeklerini günleştirip güzel yaşı gürülep yaşı benim avuldaşlarım. Yar boyuna suzulup yatıp işlerim suların. Şişmelerimin sağınam yaşlık dostlarım sağınam. Sağınam avuldaşlarım yaşlık uşaklarım. Yar boyuna suzulup yatıp işlerim suların. Şişmelerimin sağınam yaşlık dostlarım sağınam. Sağınam avuldaşlarım yaşlık uşaklarım. Kızı yarıdan suğa şumgan ata tuynap gün uzdırgan kaygısız balaşağım. İzgi şişme suyunu içken şiver dağda kıytı kütken Hıyalı yüzmer şağım. Yar boyuna suzulup yatıp işeririm suların. Şişmelerimin sağınam yaşlık dostlarım sağınam. Sağınam avuldaşlarım yaşlık uşaklarım. Dirlep peşin şoftan eski kırlayman kırları Ötnenin balınları. Her yıl sağınıp güdüp algan Kımır aşkan badır kalgan Ezel sağdan kuyuları. Yar boyuna suzulup yatıp işeririm suların. Şişmelerimin sağınam yaşlık dostlarım sağınam. Sağınam avuldaşlarım yaşlık uşaklarım. Yar boyuna suzulup yatıp işeririm suların. şişmelerimin sağınam yaşlık dostlarım sağınam. Sağınam avuldaşlarım yaşlık uşaklarım. Yar boyuna suzulup yatıp Suzulup yatıp işeririm suların. şişmelerimin sağınam yaşlık dostlarım sağınam. Sağınam avuldaşlarım yaşlık uşaklarım. Şişmelerimin sağınam yaşlık dostlarım sağınam. Sağınam avuldaşlarım yaşlık uşaklarım. Sağınam avuldaşlarım yaşlık uşaklarım.